До, ре, ми. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до. Укытучы хатын күгәргән бармаклары белән пианино клавишларына баса да шулай җырлый. Класста борын туңарлык салкын. Тышта бүген дә рәхимсез буран. Аякларда чабата, өзлеп ашыйсы килә. Һәркем сәгать 2-не көтә. Сәгать 2-дә ашханәдә берәр савыт өшегән кәбестә шулпасы бирелә. Аның өстендә тәңкәләр йөзеп йөри. Ашхана мөдире әйтә, һәр бала башына 5 грамм көнбагыш мае салына ди. Күз алдында әнә шулар. Ләкин күгәргән бармаклы апа шыгырдап каткан ботинкалары белән пианиноның педальләренә баскан да балаларны җырлата. До, си, ля, соль, фа, ми, ре, до. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до. Әле кашаңгы бәрәңге басуларыннан, урамдагы питомник кешеләреннән, ындыр табакларыннан аерылып килгән чабатылы малайлар, тула оеклы кызлар, до белән реның тыштагы буранга ни катышы барлыгын аңлый алмыйча гаҗәпләнеп тавыш бирәләр. До, ре, ми. Педагогия училищесына быел бик күп балалар алдылар. Дөрес, кайберләре ипи карточкасына кызыгып килде. Сугыш һәркемне тамак мәсьәләсенә аек карарга өйрәтте. Әнә шуңа күрә пианино янында утырган бу күгәргән иренле чандыр латыш хатыныннан берәү дә көлми. Ул бер латыш коммунистының хатыны. Аның иреннән 3нче ел инде хат килми. 41нче елда бу хатын эвакуация белән монда кайткан һәм юка пальто, юка кара ботинка белән кыш уздыра. Ә программа бер нәрсә белән дә исәпләшми. Бүген җыр дәресе 2 сәгать. Тәнәфестә кул сугыш уйнап бераз җылындылар. Кызлар җылы эзләп агартылмаган мичкә аркалары белән сырыштылар. Звонок булды. Салкыннан күгәреп туңган укытучы тагын пианино клавишларына басты. Программа буенча без сезнең белән бүген «Ой ты, зимушка, зима» дигән җырны өйрәнергә тиешбез, диде ул. Ә тышта рәхимсез буран улый. Ашхана ачылырга нәкъ 1 сәгать бар әле. Салкын класста төрле партада төрлечә сыйык тавышлар, долар, рылар, миләр күтәрелеп, бер гомуми хор тәшкил иттеләр. Ах ты, зимушка, зима, белоснежная пришла. Эй, ай да люли, белоснежная пришла. Бу җыр күңелләрне тагы да шүтте. Юк, моны элекке заманда толып яки шикмән киеп чана башына утырган почта станциясында кайнар борщ ашап чыккан кызыл битле кучер җырлагандыр. Яки тук карынлы, каны уйнап торган яшь күсар кибит кешендә барганда дәртләнеп җырлагандыр. Эх, бу рәхимсез программаны. Бер генә дә бу салкын класста моны җырлыйсы килми бит. Моны җырлагач, тыштагы буран тагын да кытырыбрак китә кебек. Ләкин җырларга кирәк шул. Белоснежная пришла, все дорожки замела. Эй, ай да люли, все дорожки замела. Ашханадагы тетя Поля инде озын саплы чүмече белән кәбестә шулпасы бушатадыр. Ашхана түшәменнән инде тамчы тамадыр. Өстендә балык күзедәй 3-4 май тәңкәсе йөзгән шулпа никадәр тәмле. Все дорожки и пути, и не встать, и не пройти. Эй, ай да люли, и не встать, и не пройти. Башлангыч классларның программасында менә бу җыр бар, ди укытучы хатын, ботинкаларын педальдан алып. Ягез әле, тагын бер тапкыр кабатлыйк.
Ах ты, зимушка, зима. Бәлки, туңган аякларын, күшеккән кулларын, ачлыкны онытып, ул да бу җырны болай гына, программада булган гына җырлап утырадыр. Бәлки, күңеле белән ул үзенең туган җире Латвиянең сагыз исе килеп торган нарат урманы эчендә йөридер. Хыялы белән бәлки ул юка ботинка эчендә каткан аякларын Балтик диңгезе буендагы сары, җылы эре комда бастырып торадыр. Ярмалы карны шәфкатьсез рәвештә биткә бара торган тыштагы буран, бәлки аңа июль аендагы диңгезнең ак дулкыннар валын салмак кына Рига пляжына тәгәрәтүен хәтерләтәдер. Бәлки чыннан да шулайдыр. Ә программа менә дәрес ахырында кабатларга, материалны ныгытырга куша. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до.